Татарстандағы иш заводының бірсе болған һәм 56 ел дәвамында Нурлатның төп предприятиесе саналган шекер заводы узган шимал эшкәртү сезонын зур авырлык белән тәмамлады. Основная у нас проблема была это по диффузионному. Төп проблема диффузия аппаратында иде. Күәт җитәрлек. Төп сәбәп җиһаз тегәлрәге металлның искерүендә. Нурлат шекер заводы яшәячәкме яки ябылачакмы? Завод язмышы республика күләм масштабта җентекләп өйрәнелде. Бүген биредә ремонттан соң тәүлегенә 2,5 мең тонна җитештерүчәнлеккә ирешүне күздә тоткан өлешчә реконструкция бара. Гамәлдәге җиһазларны ремонтлау һәм өлешчә алыштыруны күздә тота ул. Начались работы по обследованию. Пар бирү станциясында ремонт эшләре башланды. Биредән бөтен заводка җылылык энергиясе бүленә. Диффузия бүлеге ремонтлана. Подрядчылар эшкә кереште инде. Основные также работы. Министр Марат Әхмәтов заводта ремонт эшләре барышы белән җентекләп танышты. Заводның кем әйтмешле ашказаны булып саналган диффузия аппараты аның игътибарын аеруча җәлеп итте. Мы хотим меньшими силами ее отремонтировать, без привлечения французов, скажем, этого. Ну, Каля. Вот одно из этих. Ну, ее и в этом году уже начинать будем делать. Но мы ее хотим просто внутри сделать нержавейкой. То есть, чтобы у нее максимальный потолок переработки был до 4,5 тысяч. Весь завод мы проходим по цепочке до 4,5. Это не значит, что это за один год надо быть. Это может 3-4 года быть. Но основная замена оборудования это 2 года. Даже это следующий год. Шимал эшкәртү сезонына завод яңарган килеш һәм тулы хәзерлек белән керергә тиеш. Министр Марат Әхмәтовның завод җитәкчелегенә җиткергән теләкләре арасында заводның тулы технологик чылбырына бүгеннән детальле инвентаризация ясауны башлау һәм ремонт темпын арттыру максатында эшләрне параллель рәвештә берничә участокта күп санлы төзүчеләр катнашында алып бару кебекләре дә өстәлде.